Махсус хәрби операция зонасында катнашучыларга теләктәшлек белдерү. Аларга ярдәм итү максатыннан ил күләмендә төрле чаралар үткәрелә. Кайбыш район халкы да ил күләм игелекле эшләрдән читтә калмый. Нинди генә акцияләр игълан ителмәсен, алар үз өлешләрен кертергә тырыша. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз дигән хәйрия концертлары күңелдә җылы тәэсирләр калдыра, сәхнәдә чыгыш ясаучылар тамашачыны елата да күлдерә. Әнә шундый акцияләр вакытында халкыбызның олы жанлы булуы аеручанлык күренә. Кайбыш районының Олы Подберезье, Кылаңгыдагы мәдәният йортларында һәм якын тирәдәге авыл халкы акциядә бик теләп катнаша. Клубларга йөри алмаучы өлкәннәр дә концерттан кергән акчаның солдатлар өчен тотылуын белгәч, концертка үзләре бармаса да соллы гына суммадагы акчаларын бирә. Әтиләрен, туганнарын сугышка озаткан, югалту кайгылары кичергән буын вәкилләре тынычлык кадерен бөтен тирәнлеге белән аңлый. Хәйрия концерты буенча гына да түгел. Хәйрия концерты районыбызның район үзәгендә генә түгел, бүген күп кенә авылларда да үткәрелде. Барысы да барлык җыелган акчаларны туплап, Алла бирсә менә хәрби Украинада хезмәт итә торган егетләребезгә бер күпмедер рәвештә ярдәм йөзеннән эшләнелә. Без гуманитар ярдәм үзебезнең егетләребезгә күп кенә җибәрдек. Алар белән тыгыз элемтәдә торабыз, аларның гаиләләре белән, үзләре белән.